Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har birigizga Alloh Taolaning salami, rahmati va barakati bo'lsin. Bizni qarab boruvchi, tinglab boruvchi bir xonimiz shunday so'rov yozdi. Shunga ko'ra endi bugun bu so'rovga javob berishga tirishamiz. Men de namozga bosgan edim de. Уразаларны да тота башлаган идем ди. Коръән да укырга өйрәнә башлаган идем ди. Әмма ләкин гөнаһ кылу сәбәпле мин намаз укуымны ташладым ди, ураза тотуымны да ташладым ди, Коръән укуымны да, ятлауымнан да мин ташладым ди. Бу минеке түгел, мин болай булдыра алмыйм, диеп ташладым, мин дөрес эшләдем микән? Ишеткәнем бар, кешеләр ташлыйлар, мин хәзер тагын да гөнаһлыракмы диеп сорау бирә. Беренчедән инде әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә барча мактауларыбыз. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның бар шундый бер сахих хәдисе, без аны гел бу каналыбызда аны гел әйтәбез, искә төшерәбез. Kullu ibnu Adama xatta wa khayrul khatta'ina at-tawwabun. Һәр бер адам баласы ялгышучан, һәм иң хәерле ялгышучысы шул, кем тәүбә итә гөнаһыннан соң. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый. Менә алар инде иң хәерлеләрдән булып торалар дип әйтелә. Әмма ләкин инде бу гөнаһ кылда тәүбә ит, ихлас күңелдән дип һәр вакыт гөнаһ кылып тәүбә ит дигән сүз түгел. Әмма ләкин инде кеше гөнаһлы. Ул загыйф итеп яратылган. Коръәни Кәримдә әйтелә: "Иннал инсана хулиqa даифа." Дөреслектә кешеләр яратылган загыйф итеп дип әйтелә. Без бит менә тормышка килдек шушында. Без кайбер әйберләрне белмибез. Безнең бар загыйфлекләребез. Без шайтанның вәсвәсәсенә бирелергә мөмкинбез. Шуңа күрә без сакланып, нитеп, шул юлыбызны дәвам итәргә тиешбез. Коръәни Кәримдә әле Әл-Бакара сүрәсендә бар тагын шундый бер аят, ялгышмасам 160-нчы аят, анда әйтелә: "Табу ва аслаху." Тәүбә итегез һәм яхшы якка үзгәрегез. Шуңа күрә тәүбә дигән әйбер бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау дигән әйбер бар. Шулай килеп чыкты. Ну так получилось. Кеше кылды икән гөнаһ, бөтен әйберләреңне, гыйбадәтләреңне ташла дигән сүз түгел. Юк, тәүбә итеп, тагын да яхшы якка үзгәрергә кирәк. Шушы гөнаһны мин нигә кылдым дигән сораулар бирергә кирәк. Шайтан миңа шушы вәсвәсә белән кайсы яктан миңа килде дигән без үзебезгә сорауларны биреп, менә шуңа җавапларны эзләргә тиешбез. Һәм бит әле намазны укып, уразалар тотып, Коръән укып, кеше гөнаһ кылды да ташлады икән, ул бит Аллаһ Тәгаләдән бер кая да китмәде. Барыбер ул шулай ук ризыкны бирүче, барыбер ул шулай ук һаваны бирүче, суларга кислородны бирүче, барыбер ул намазны ташлап, уразаларны ташлап, кеше бит бер кая да китмәде Аллаһтан. Ул бит аңардан кача алмады. Качмый ул, кача алмыйсың аңардан. Шуңа күрә инде без гөнаһлы, без загыйф, әмма ләкин тәүбә итәбез һәм үзебезне тагын да яхшырак итәбез. Пәйгамбәребезнең сөннәте, сахабаларның үрнәге, алар безгә маяк кебек. Без менә шундый булырга тырышабыз. Без өйрәнәбез, без телибез, тәүбә итәбез һәм яхшыраган саен яхшыраябыз. Шуңа күрә инде өйрәнәбез үзебезнең гөнаһларыбызны. Ул гөнаһлардан арынырга тырышабыз. Төрле хикмәтләр белән, ниләр белән, юллары белән. Шуңа күрә инде зур гөнаһмы дигәндә, әлбәттә, һәм әйтергә ярамый, бу намаз уку минеке түгел диеп. Бу һәр бер кешенеке. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында гына түгел, бедәвиләр дә намаз укый иде. Бедуиннар, алар да намазда иделәр, карагыз әле. Аллаһ Тәгаләгә ышанып, гыйбадәт минеке түгел ул диеп, кеше алай әйтә алмый. Шуңа күрә инде бу безнең килеп чыга иманыбызның загыйфлегеннән. Шуңа күрә инде без менә гел шуның үстендә эшләргә тиешбез. Шуңа күрә инде
бу сүзләр, андый сүзләр дөрес түгел. Киридән намазга кайтырга кирәк. Ялгышабыз, тәүбә итәбез, үзебезне яхшы якка үзгәртәбез. Мөмин мөселман кешесе һәрвакыт шулай. Һәр көнне, һәр атнаны, һәр айны ул үзе өстендә эшли һәм яхшырайган саен үзен яхшырайта. Валлаһу а'лам. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.